Табиғатты өйрену. Болоттар кайда булырга тиеш? Читлектә. Дөрес. Безнең эшебез бар. Әйдә башлайык. Хәзер болытты алга һуз. Әсәй, юк. Хәзер башкаларын әзерлә. Әмма. Бар. Һез элекле. Allah, һез элекле. Юк. Һез элекле. Мин орга зыян иткем килмәгән. Һинен сират. Әсәй. Барыһы ла яхшы. Был табигатьтән бер өлеше. Кара. Бераз көт. Тексты Юлия һәм Амели Амангильдина бар укыны.